الحمد لله الحمد لله الواحد المتوحد بالوحدانية هو الله، الفرد المتفرد بالفردانية هو الله، العزيز المتعزز بالعزة هو الله، القادر المقتدر بالقدرة هو الله، الأول هو الله والآخر هو الله، الظاهر هو الله الباطن هو الله، قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله تعالى قرآن ديته: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Mümin irlər һәм müminə xatınlar, алар bir-birsinə qardaşlar. Алар bir-birsin yaxşılıqqa çağıralar, naçarlıqdan tıyalar. Алар намаз укыйлар, алар зәкят түлиләр, Аллаһка һәм аның илчесенә буйсыналар. Әнә шундый мусульманнарны, мусульманнарга Аллаһ Тәгалә үз рәхмәтен бирер. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бөек, берәүгә дә мохтаҗ түгел, бөтен нәрсәдән өстен, шул ук вакытта ул хикмәтле һәм үзенең эшләрендә мәхлукларына хикмәтле. Абу Саид әл-Худридан китерелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ман раа минкум мункаран фальюгаййирху биядиһи, фа ин лам ястати фа билисаниһи, фа ин лам ястати фа биқалбиһи, ва залика адъафул иман." Сездән берегез шәригатьтә тыелган әйберне эшләнгәнен күрсә, аны кулы белән туктатсын. Ягъни боерып туктата алса, боерып туктатсын. Әгәр булдыра алмаса, ул вакытта теле белән туктатсын. Насихат әйтеп, аңлатсын эшләвенең хаталарын. Әгәр алар да булдыра алмаса, ул вакытта йөрәге белән каршы булсын. Бу эшкә риза булмасын. Һәм бу иман күрсәткеченең иң түбән дәрәҗәсе булыр. Начарлыктан тыю һәм яхшылыкка чакыру бөтен мусульманнар килешкәннәр, ул һәр мусульманга фарыз булган, тиешле булган гамәл. Шуның өчен һәр мусульман мөмкинчелеге булган хәлдә начарлыкның эшләнүенә ризасызлык белдерергә тиеш. Ул аны тел белән әйтәме, кул белән эшли аламы? Иң кимендә ул аңа риза булмаска тиеш. Күңеле белән шуңа каршы булырга тиеш. Бу сыйфаттан берәү дә азат ителми. Бу һәрбер мусульманга тиешле булган гамәл. Әгәр ул аның белән күңеле белән битараф була икән ул эшкә, ризасызлык була икән, ул вакытта ул шушы эшкә риза булганына дәлил булып тора. Ул яки риза була, я риза булмый. Ягъни риза булмаган очракта ул иманның иң түбән дәрәҗәсендә була. Ә риза булган хәлдә ул начар эшләрнең эшләнүенә күңеле белән риза булса, ул вакытта ул шушы эштә катнашкан булып чыга бит инде. Күңел белән риза булмау кешене шул очракта җаваплылыктан азат итә, әгәр ул кулы белән, теле белән туктата алмаса. Әгәр кулы белән, теле белән туктата алмый икән, ул вакытта ул күңеле белән риза булмаган очракта аның өстеннән җаваплылык төшә. Ибн Масгуд әйтте: "Сездән озаграк яшәгәнегез начарлыкны күреп, аңа каршы бер нәрсә дә эшли алмавына якын булыр. Һәм аның ул начарлыкка риза булмавы бер Аллаһка гына билгеле булыр. Начарлыкка каршы бер нәрсә дә эшли алмас дигән сүз, кеше үзенә яки малына зарар килер дип куркыр. Әбу Саид әл-Худридан радиаллаһу анһу китерелгән хәдистә китерелә. Инна Аллаһа ла яс'алу аль-абда яумал кыямати хатта якулу ма мана'ака из ра'айта аль-мункара ан тункираху. Фа иза лакина Аллаху абдан худжжатаху кала я Рабби раджаутука ва фарикъту минан наси. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә бәндәсенә кыямәт көнендә әлбәттә сорау бирәчәк һәм әйтер: Начарлыкны күргәч, аннан тыярга сиңа нәрсә комачаулады? Һәм әгәр Аллаһ аңа ярдәм итсә, кеше үз гаебенә каршы җавап бирер: Эй Раббым, мин сиңа өметләнә идем һәм кешеләрдән курка идем. Ягъни кешеләрнең миңа яки малыма зарар китерүдән курка идем дип әйтер. Начарлыкны күреп тә аңа битараф булган кеше һәм аны хуплаучы кеше зур хата ясый инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән, әгәр берәр начарлык эшләнсә җирдә, шул начарлыкны күреп торган кешеләр, ләкин аны аңа каршы булган кешеләр күңеле белән алар аны күрмәгән кебек булырлар. Ә кемнәр ул эшне күрмәсә, ләкин шушы эшкә риза булсалар, алар шул эшне күргән кебек булырлар. Ягъни үзләре катнашмасалар да, күрмәсәләр дә, әгәр ул начарлыкка алар риза икән, ул вакытта алар аны күргән кебек булырлар. Күреп тыймаган, тыю эшләмәгән кебек була. Әгәр инде алар каршы булсалар, хәтта күргән очракта да алар күрмәгән кебек саналарлар ди. Каршы килү, шушы начарлыктан тыю, ул ике төрле була ала. Фарыз гайн, фарыз кифая. Фарыз кифая була, әгәр төркемнән, ягъни мусульманнар арасыннан берничә кеше булса да, шушы эштән тыя икән, яки берәү булса да, шушы эштән тыя икән, ул вакытта башкаларның өстеннән төшә. Әгәр шушы эштән берәү дә тыймый икән, ул вакытта инде барсы да гөнаһлы була. Тыймаганнары өчен. Моңа дәлил булып тора аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәлтакум минкум умматун яд'уна илал хайр ва я'муруна бил ма'руф ва янхауна анил мункар." Сездә, сезнең арагызда, минкум, сезнең арагызда Мухаммад өммәтеннән шундый бер төркем булсын. Алар яхшылыкка чакырсыннар, изгелеккә, изгелекле әмер итсеннәр һәм начарлыктан тыйсыннар. Ягъни кемнәрдер шушы эш белән шөгыльләнергә тиеш. Мухаммад өммәтеннән, ягъни мәсәлән, Пәйгамбәребез вакытында җихад булганда да Пәйгамбәребез саллаллаһу укытучыларны, мөгаллимнәрне анда җибәрми иде. Ул аларны укытырга калдыра иде. Чөнки кешеләргә вәгазь сөйләү, кешеләрне яхшылыкка чакыру, начарлыктан тыю эше тукталырга тиеш түгел. Алар китеп җихад кылып анда үлсәләр, ул эш туктый. Шуңа күрә аларның үз вазифалары һәм Пәйгамбер саллаллаһу аларны үз вазифаларында калдыра иде. Әгәр дә алар калдырылмаса, гыйлем үсеше туктый һәм бу өммәтнең зәгыйфьләнүенә китерә. Шуңа күрә шушы Мухаммад саллаллаһу алейһи өммәтендә, мусульманнар арасында шушы динне, дингә чакыру белән динне үстерү, шушы эш белән шөгыльләнүче кешеләр булырга тиеш. Ә өммәт инде шул исәптән инде алар шушы кешеләрне булдырып торырга тиеш. Безнең мөселман дәүләт түгел, бездә инде имамнар хөкүмәт тарафыннан билгеләнми, хөкүмәт тарафыннан аларга акча түләнми. Шуңа күрә өммәт өстендә булып тора. Шушы мәчеттә, мәчетләрдә имамнар булдыру, мәдрәсәләрдә укытучылар булдыру һәм мәчет мәдрәсәләр эшләтүе ул өммәт өстендәге бурыч булып тора. Сезнең арагызда шундый өммәт булсын ди Аллаһ Тәгалә әмер итә. Димәк, шушы безнең шартларда мусульманнар өстендә булыш бурыч булып тора, мәчетләр төзү, мәдрәсәләр төзү һәм аларны тоту. Ул шушы бөтен мусульманнарның бурычы булып тора. Һәм бу шушы фарыз кифая үтәлсен өчен эш булып тора. Әгәр инде бер кеше үзе генә күрсә, начарлыкны ул вакытта үзенә фарыз гаен була. Фарыз гаен, фарыз айн, ягъни үзенә тиешле булган биш вакыт намаз кебек, ураза кебек үзенә тиеш, үзенә өстендә үзе генә эшли ала торган итеп тиешле булган фарыз була. Әгәр инде бу эш тукталса, ул вакытта өммәт түбәнәя һәм иң куркынычы ул ләгънәт кылына. Чөнки һәм бәрәкәт бетә шушы яшәүдә. Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә Мәйдә сүрәсендә әйтә: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وكانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Бану Исраил кавеменнән булган кәферләр ләгънәт кылынды. Алар Давуд алейхиссалам һәм Гыйса алейхиссалам телләре белән ләгънәт кылындылар. Аларга төрле җәзалар килде дөньяда ук. Бу шуның өчен, чөнки алар Аллаһка буйсынмадылар һәм пәйгамбәрләргә каршы булдылар. Һәм алар бер-берсен начарлыктан тыймый иделәр. Начарлык эшләнсә, алар шул начарлыкка каршы булып, аны тыймый иделәр. Һәм бу ни яман аларның эшләгән эшләре. Әнә шушы бозыклыкның араларында таралуына алар битараф иде. Һәм шул аркасында алар ләгънәт кылындылар. Һәм бу, әлбәттә, бөтен мусульман өммәтенең бурычы булып тора. Бурычы гына түгел, ул шушы мусульман өммәтенең үзенә кирәк. Әгәр дә бу эш тукталса, ул вакытта мусульман ләгънәте, мусульман өммәте ләгънәт кылыначак тулысынча. Анда аерым кешеләр түгел, ә Бану Исраил кавымы дип әйтелде, аерым бер кешеләре дип әйтелмәде. Моңа мисал итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хадис китерә. Ул китерелә Бухарида. Аллаһның чикләрендә торган һәм аңа кергән кешеләрнең мисалы бер көймәдәге кешеләр кебек. Көймәнең ике палубасы бар, астагы, өстәге. Астагылар су алыр өчен өскә менергә тиешләр һәм алар әйттеләр: "Әйдәгез, без астан тишәбез дә, өстәгеләргә комачауламыйбыз, астан гына су алабыз." Әгәр өстәгеләр моны белә торып, моннан аларны тыймасалар, ул вакытта алар барсы да батып үләләр. Чөнки алар шушы начарлыкка битараф. Әгәр дә тыйсалар, ул вакытта барысы да котылалар. Шушы мисалда, бу мисалны Пәйгамбәр безгә китерә, шушы бер-беребезне яхшылыкка чакыру, начарлыктан тыю мәсьәләсе турында. Әгәр дә без башкаларны яхшылыкка чакырабыз икән, начарлыктан тыябыз икән, ул вакытта без барыбыз да котылабыз, иншаллаһ. Шул ук вакытта инде без насихат йөзеннән әйтергә тиешбез. Дәгъват кылганда кешеләргә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйрәткәнчә эшләргә тырышырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Удгу иля сабили раббика бил хикмәти вәл мәүгыйзатил хасана". Раббыңның юлына хикмәт һәм яхшы вәгазь белән чакыр. Хикмәт ул һәр нәрсәне үз урынына кую. Менә әгәр дә син тиешле вакытта тиешле кешегә сүзне җиткерәсең икән, ул вакытта хикмәтле була. Мәсәлән, аракы эчкән, исерек булган кешегә син нәрсә генә сөйләсәң дә, ул аны аңламый, Яисә аңласа да, ул аны иртәгә үк сиңа сөйләп тә бирә алмый, ул аны башында калдырмый. Син вакыт кына үткәрә торган буласың. Һәм киресенчә, хәтта ул шуның аркасында бәлки динне дә сүгә башлый, бу киресенчә начарлык.